Бал кыртлары жыры. Әлеге жыр басы башкарыла. Ул бармак һәм кул уены. Хәзер мин сезгә бал кыртлары жырының күнегүләрен күрсәтәм. Урманда киштеки ибат хуҗалары кем соң икән? Хәзер мин барырмын, өйләренә карармын. Тик бал кыртлары миңа шул чак җырлады. Быз, килмә безгә чагабыз. Урманда киштеки ибат хуҗалары кем соң икән? Хәзер мин барырмын, өйләренә